Əûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem Müslüman kardeşler. Allahu Teala bayramlarimizni mübarek kılsın. Qurban gayetleri bilen öz isimimden, şuşu mahallemiz isiminden her barşağızını da bizni tınlauçularını, bizni zorlauçularını qıtlab ötesim kile. Şuşu günlerimizde çalgan qurbanlarını, qılgan gıybadetlerini Allah Teala kabul kılıp, bizning o'rinlarimizni, darajalarimizni ko'tara ko'rsa edi. Ham Alloh taolo bizga igilikli, xayrli kelajak umrlarimizni berib, o'tgan gunohlarimizni kechira ko'rsa edi. Muhtaram qardoshlar, Qurban g'ayitining eng zo'r bayrami, eng zo'r voqeasi ul da bo'lsa qurban chalu. Ko'p kishi qurbanning narsaga ekanini, ham umuman narsaga chalirga kerak ekanini anglab bitirmaylar. Hay vaqtda shunday so'rovlar da kelib tuva. Şuşu miskin berenni, ya bulmasa bir miskin sıyırını, diyeni çalı urununa sadaka berip kine bulmayım ikensin. Akça yağından bir çoluk kadarık yoğaltasın. Mesela 6-7 mingə bir sarı qılğançı 6-7 ming sadaka bersen kişiге belki faydalırak bulmaz mı iken? Olana kirek eybirin alır idi. Hem sarıqның da berenning de başı isen bulur idi. Алайгына түгел, кайбер кешеләр әле шушы хайван чалуны күргәннән соң, каралы, мөселманнар бигрәк ярткыч икән. Хайваннарның башларын ичек бетерәләр. Күпме кан агызалар, күпме үзләреннән соң чүп калдыралар дип зарланалар. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, тышкы ягыннан карасаң, һәрбер эшкә дә бәйләнергә, һәрбер эшне дә юкка чыгарырга була. Әгәр дә мәсәлән без үзебездә үткәрелгән konsertlarını, beyramlarını qarasak da, anda da yazık kimçilik tabırga mümkün. Lakin qurbanını anlarga gerek. Менә шушы аның мәгънәсен аңлаган очракта, бәлки бөтенләй үзебезгә икенче төрле файдалар күрә алырбыз. Беренчедән, мөхтәрәм кардәшләр, qurban чалу кирәкме юкмы дигәндә, кешеләрдә бит әле сорау туа, аны гомергә бер генә чалсаң, бәлки җитәдер дә дип. Күп татар халкы шулай уйлый да. Чынлыкта qurbanны чалырга кирәк ел сайын, әгәр дә синең нисап, ягъни билгеле бер күләмдәге акчаң булса. Быел ул 20 мең. Мәсәлән, бөтен хаҗәтләреңне, кирәк әйберләреңне алып бетергәч, синең 20 мең акчаң кала икән, иеңдә ята икән, бил күбрәк тә булырга мөмкин. Сиңа qurban чалу ваҗиб, мәҗбүри. Чалырга мөмкин сарык, ул булырга мөмкин 1 яшьлек яки ярты еллык, әгәр гәүдәсе җитсә, ләкин аннан да кимрәк була алмый. Чалырга мөмкин сыйыр яки үгез, аның яше кимендә 2 яшь булырга тиеш, яки чалырга мөмкин дия, аның яше булырга тиеш кимендә 5 яшь. Менә шушы сыйыр белән дия чалган вакытта 7 кешегә чалына, ә инде сарык 1 генә кешегә. Менә шушы эшне ел сайын эшләү мәҗбүри. Һәм аны башка эш белән алыштырып булмый. Мәсәлән, садакасын таратып. Һәм аны эшләргә кирәк конкрет эш көндә. Әгәр дә син аны шушы эш көндә эшли алмасаң, аннан соң чала алмыйсың. Әгәр дә инде аннан соң син чалырга теләсәң, үкенеп, мәсәлән, бәлки Аллаһ Тәала кабул итәр дип эшләргә теләсәң, qurban чалынмый, бу очракта инде садакасы таратыла. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, кыямәт көненә кадәр ислам дине яшәгән дәврдә qurban чалу бетмәячәк. Аны бетереп булмый. Бер нинди мулла да, бер нинди хәзрәт тә qurban чалуны бетерә алмый. Бу Аллаһ Тәгаләнең бездән теләгән талабы, һәм без аны әлбәттә инде үтәргә тиеш. Чөнки берәр кешене яратсак, без бит сорап тормыйбыз, нишләп сиңа бу әйбер кирәк, нишләп сиңа бу кирәк дип. Яратабыз икән, алып килеп бирәбез. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, бу хайванны юкка чыгару бетерү түгел. Әгәр дә игътибар итсәгез, масса күләм qurban чала башлаганчы Татарстанда сарыклар инде беткән иде Татарстанда. Сарыклар беткән иде, авыл хуҗалыгында асрамыйлар иде аны, фермалары юк иде, сарыкны табып булмый иде. Qurban чала башлагач, мөселманнар күпләп, сарыклар артты. Хәзер Татарстанда махсус qurban өчен генә мәгәрләгән баш сарыклар асрыйлар фермерлар. Менә шулай итеп без киресенчә сарыкларның санын
арттырырга ярдәм иттек мөселманнар. Киметергә түгел, юкка чыгарырга түгел. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, корбан чалуның әлбәттә икенче бер бик зур мәгънәсе бар. Корбан чалу ул шушы сарыкны чалдым да, бөтен гөнаһларым бетте дип тынычлану түгел. Корбан дигән сүз ул Аллаһ Тәгаләгә якынаю дигән сүз. Менә шушы Аллаһ Тәгаләгә якынаю булса да, аның турыдан-туры мәгънәсе татар телендәге корбан дигән сүз, ягъни мин үземне корбан итәм, яки мәсәлән башка бер нәрсәне корбан итәм, кемгәдер моны багышлыйм, кемгәдер бирәм дигән тәрҗемәгә ия. Менә хәзер шушы сарыкны чалган вакытта безнең күңелебездә шундый ният тора. Без бөтен ихлас күңелебез белән шушы сарык мисалында нәрсә без бар, шуны Аллаһ Тәгаләгә корбан итәбез. Менә аның мәгънәсе шул. Бу сарык яки сыер анда дигәме бары тик бер символ гына. Аллаһ Тәгаләгә мин ул нәрсә сораса, шуны бирергә әзер дигән бер символ. Ягъни Аллаһ Тәгалә сорый икән миннән намаз укырга. Мин укыйм. Вакытымны корбан итәм шуңа. Аллаһ Тәгалә сорый икән миннән билгеле бер ризыклар ашарга. Мин шуны гына ашыйм. Калган ризыкларны корбан итәм. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә сорый икән иләнергә, кияүгә чыгарга ул кушканча гына мөселман кешеләренә, мөселманча балалар тәрбияләргә мин корбан итәм. Үз гомеремне дә, шушы мин яраткан кешеләрне дә һәм сайлыйм Аллаһ Тәгалә кушкан кешеләрне, шулар белән никах укытам. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, корбаныбызның иң тирән, иң кирәкле мәгънәсе шушында. Үзеңне, балаларыңны, гомереңне, вакытыңны, ризыгыңны корбан итү. Әгәр дә кеше сарык чалып, шушы корбан хисен үзендә сизмәсә, димәк ул корбанның дәресләрен ала алмаган. Әгәр дә инде ул шушы сарыкны чалганнан соң, мин бит бу сарык белән генә котылырга тиеш түгел. Аллаһ Тәгаләнең бит сораган әйберләре бик күп дип, аңа шундый уй килә икән, димәк ул дөрес мәгънәгә ирешә. Һәм менә шушы мәгънәгә ирешкәне өчен дә Аллаһ Тәгалә аның гөнаһларын кичерә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә бит: сарыкны чалып җибәрү белән аның беренче каны җиргә тамганчы сезнең инде гөнаһларыгыз гафу ителә ди. Ә менә кем корбан чалмый, мөмкинчелеге була торып та ди, шул безнең мәчетләребезгә якын килмәсен ди. Ягъни ул кеше инде мөселманлыкны аңламый дигән мәгънәдәге хәдис. Шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, менә бу корбанның әһәмияте, корбанның мәгънәсе һичшиксез бик зур. Һәм без аны Аллаһ Тәгалә бездән ничек теләсә, ничек сораса, шулай кабул итәбез. Бәлки тәнкыйтьләр бардыр. Без аларны бетерергә тырышабыз. Без шушы эшне матур итеп эшләргә тырышабыз. Бит сарык чалып, теге сарыкны әрәм итәсез, кан кыясыз дип әйткән кешеләр рәхәтләнеп көн сайын утырып ит ашыйлар. Ә бит шул корбан итен без чалып, үзебезгә, туганнарга, балаларга, башка якын кардәшләребезгә эләшеп, таратып, шулай ук аларны да шушы ит белән, ризык белән куандырабыз. Ә бу үз чиратында тагын араларны беркетер өчен дә, дуслаштырыр өчен дә кирәк. Аллаһ Тәгалә шушы корбаныбызның мәгънәсен аңлап, шушы бәйрәмне күңелгә якын итеп, җиренә җиткезеп безгә аны үтәргә насыйплар әйләсә иде. Һәм шушы корбаннарыбыз белән Аллаһ Тәгаләгә якынайырга, араларыбызны ныгытырга, кешеләр киресенчә дуслашырга бер файда һәм бер форсат булса иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.